вакытта безнең халыкның нихәтле тирән белемле икәнлеген исбат итүче бер факт булды. Исбат итүче булды. Безнең халкыбыз чынлап та бик белемле булган һәм ул бик талантлы. Менә минем чыгышым инде бу физикага бәйле түгел, менә чынлап та безнең халкыбызның горурлыгы булган, ул да булса белемле булу турындагы темага багышланган. Һәм мин сез инде халык мәкаләләрен яхшы беләсез, ләкин шулай да мин сезгә халык мәкаләләрен исегезгә төшереп китәсем килә башта. Мәсәлән, гыйлем мәгърифәтнең тоткан урыны турында мондый мәкаләләр бар. Белеге бар, берне егар, белеме бар, меңне егар. Белем байлыктан кыйммәт. Белем бәхет ачкычы, дәрәҗәнең баскычы. Белемдә бәхет, белемсезгә дөнья ләхет. Белемлелекнең шиге юк. Белем тәҗрибәдән туа, акыл гыйбрәт алудан. Белем тәхетенә кем менсә, шул падиша. Белем белгечлек патшалыктан югары. Бәхетне юлдан эзләмә, белемнән эзлә. Дөнья йозак, ачкычы белем. Җиде йортның телен бел, җиде төрле белем бел. Җирнең яме иген белән, ирнең яме белем белән. Киемеңне яңа чакта сакла, белемеңне яшь чакта тупла. Белемнән тирән дәрья юк. Уйдан биек нәрсә юк. Һәм башкалар. Менә шушы белемле, безнең халкыбызның белемле булуы турында безнең 1000 еллык әдәбиятта да бу шагылыш таба. Иң борынгы әсәрләрдән мин сезгә үзекләр генә китерәм бүгенге чыгышымда. Менә карагыз. Мәсәлән, Юсуф Баласагынлының Кутадгу белек, ягъни бәхет китабы дигән әсәре 1069-1070 елларда язылган. Һәм анда ул патшаларга үгет нәсихәт бирә. Һәм менә болай дип яза. Еще есть совет, чтобы сын был умен. Старайся учить его с юных времен. К тому, кто обучен в поре своей ранней, с годами придет исполнение желаний. Упорство в учении дарит воздаяние, ученость и доблесть благие деяния. Һәм инде әгәрдә Болгар чорына килеп җитсәк, Болгар чорында безнең чынлап та фәнебез һәм гыйлемебез шактый үскән. Анда безнең шундый күренекле галимнәребез килеп чыккан. Мәсәлән, ул вакытта гарәп теле фән теле булып саналган, гарәп теле дин теле генә түгел, фән теле дә булып саналган. Шуңа күрә безнең галимнәребез үзләренең хезмәтләрен саф гарәп телендә язганнар. Болгар галимнәре гарәп телендә математика, астрономия, химия, медицина, география, тарих һәм башка өлкәләрдә фәнни китаплар язганнар. Ул хезмәтләр Болгар дәүләтендә генә түгел, Урта Азия, Гарәбстан, Харасан кебек җирләрдә дә билгеле була. Шул галимнәрнең кайберләренең исемнәрен генә атап китәм. Мәсәлән, 11-нче йөзнең 2нче яртысында, 11-нче йөзнең 2нче яртысында, 12-нче йөзнең 1нче яртысында яшәгән тарихчы Якуб ибне Нугман Болгар тарихы дигән китап язган һәм аны гарәпчә язган. Дин тәгълиматчысы Әхмәт Булгари Шәрык илләрендә үзенең әт-тарика, рухи камилләшү юлы, әл-фадаи, үгет нәсихәтнең файдасы, әл-җамигъ, гомуми белемнәр дигән китаплары белән билгеле булган. Шагыйрьләр аңарга хәтта мәдхияләр дә язганнар. Абыйлы энеле Таҗетдин бине Юнус әл-Булгари белән Хәсән бине Юнус әл-Булгари Масул шәһәрендә мәшһүр галимнәр булып саналганнар. Таҗетдин бине Юнус әл-Булгари әт-Тирьяк әл-Кабир, ягъни зур тирьяк, ягъни төрле авыруларга дәва дигән шифа китабы язган. Ул китап бүгенгәчә сакланып калган һәм ул китапны безнең Ираннан Минтимер Шәмиев барган вакытта алып кайттылар һәм аны гарәпчәдән татар-русчага безнең гарәп белгече Әнәс Хәлилов тәрҗемә итте һәм бу китап 1997 елда Казанда басылып чыкты. Шулай ук шушы чорда яшәгән Сөләйман бин Дауд Суари Саксини дигән галим башта фарсы телендә, аннан соң аны гарәпчәгә тәрҗемә итеп Зөһрәт-эр-Рияз ва Нәзһәт-эл-Кулуб-эл-Мараз, ягъни авыру күңелләрне шатландыручы бакча чәчәге дигән 67 бүлектән торган хезмәт язган. Мондый мисалларны тагында күпләп китерергә мөмкин. Әмма
şunысы да mühim. Onların barысы da Künçük'te El-Bulgari ismi bilen taralganlar, bu galimlerinin isimleri. Hem kayber мәгълүматлар boyunca Bulgar sözünün bir мәгънәсе bilim degan мәгънәне аңлаткан. Кулгалинин кыйса Юсуф поэмасында да шулай bilimli булуга данжырлана. Менә Кулгали Юсуфны былай дип сүрәтли. Гақлы камил, гыйльме тулы, үзе гәрли, йөзе күркәм, хылкы йомшак, ничә төрле. Dini İslam, işi gündem, yüzü nurlu, perde açsa yüzü balkıp turayım. İkinci bir yerinde Malik Reyyan, şunda bilimli bulganı için Yusuf'unu türmeden kutkara, ona özünün patşalığını bire. Bilimli bulgan için. Çünkü o patşa Malik Reyyan'ın bir kimde tüşün yuri olmagan tüşünü o yura bire. Hem özü şu vakitte Malik Reyyan üzerine Mısır patşası ise Yusuf'unu koyan. Hem Yusuf'unu 72 telini bilişi dip atıyor автор. Eserde bulay değil. Şükür kıldı Yusuf imin çıkkanına, rahmetlerini kup okudu Subhanına. Ondan selam verdi evvel Reyyan'ına, 72 tilde ona söyledi indi. Kurasın 72 til, o vakitte da indi bizim galimlerimiz bik yaxşı bilgenler. Elbette bunda 72 til deyip ol belki hiperbolanda kullangandır aynen. Belki nişikine bulsa da ol barbar bizden bik bilimli bulduğumuzni, tillerini bilduğumuzni ko'rsatib turadi. Endi asırlarımızda Altın Orda aşırı, anasın Qozon xonligi aşırı kelib jete. Mana shu vaqtda bizning ataqlı şairimiz Muhammed Yar şulay bilimge danjırlı hem özünün Tıqfai Merdan yigitlerge bölekligen poemasında Şah Harun turunda hikayette o nәq Kur'an'ı yattan bilişi şınbıllı vakti. Endi 17. asırga kelsek, hazır ekirine bizning işirga kelemiz. Mevla Kılı'da bizning ataklı galim şairimiz Mevla Kılı'da bulay bilim turunda bu cihandin ulug' kitap, bu cihandin ulug' kitap o'qing sabah o'qib g'aqil irsen g'ibrete bak. Sabah o'qib hak yoluna eyle yarak, azık edirle. Tirik iken hak yolunu tapkın iken. İkinci bir hikmetinde galimler bilen adamlar arasındaki ayırmanın bulay suretli. Galimler gökyüzünde kıyaş gibi, bunu tercüme ederim. Şakirtler tolup durgan ayga okşar. Müminler gökyüzünde yıldız gibi, nadanlar kunguz kurtqa okşar bulgay. Endi 18. asırga, 19. asırga kelip jitkech, 30 men icatında bu motiv tağında kişiler şağılar. Mesela, ol bulaydı, ilim turmuştagı bütün nerseden, baylıktan da, altın kümüşten de, hatta kişilerin motorluğu, yüz kurkemliginden de üstün. Baylık da, yüz motorluğu da, vakıtlı, fani nerseler. Gımır ütü bilen olar kimi, azaya, nunuklana diyor. İlim kirisince vakit ütken sayın, onu kullangan sayın orta kubeye hem nığığına bara. Şuna göre şahir ilimni kişiden düşman da, uğrı da tartıp alalını tırgan kıymetli hazine. Kişi көңілінің nuru deyip atayım. Mesela ol bulaydı. Bil, ilim nuru seni nurlandırır. Nadanlık ut seni ol yandırır deyip. İlim düşüncesine ol dünyavi məğnədə salar, hem dini məğnədə salar. İlimi bulmayan kişide hüner de bulmaz. Bilimsiz kişide bəxtinin izi de bulmaz. Dini məğnəsi alıp, ol 30 məni bulaydı. İlim bilen dünya hem ahiret yollap alına. İkisinde de hürmet hem baylık tağılar. Kimnin ilimi zor, ol bay kişi. Başkalar yıldız bulsa, ol ay gibi. Şimdi 19. asırda gelsek, onda bizim ataklı şairimiz Miftah Hüseyin Akmulla, üzerinin bir şiirinde İslam dinindeki kişide bulurga tiyişli ahlak sıfatlarını sanap çıkar. Birinci orunga ol imanlı bulunu koyar. İkinci orunga köngül saflığın, üçüncü orunga vakılını, dördüncü orunga şükür itini, beşinciye edepli bulunu, altıncıya sabır bulunu koyar. Hem akıllı bulgan kişi tevfikli bulabiliyor. Üçüncü kıymetlerse akıl degen, akılsızlar tevfikleri takır degen, az işe aşılanıp dinin bozar, imanın küfürlükle satır degen. Hem benim bizim okutkan vakitte, Akmullah'ın bu şiirin studentlardan yatlatan. Bu bir kızıklı hem gerekli şiir. Şimdi
Әбрәр Кәримуллинға килсәк, ул билгеләп үткәнчә 19 гасыр татар китабының тарихын язган галимебез бит инде академик әймез, зур галимебез. Ул 19 гасыр башында татар китапларын беренче чиратта иман шарты кебек уку дәреслекләре ел сайын бик зур тираж белән басылып чыга дип яза. Кайбер китапларның тиражы хәтта 150 меңгә җитә ди. Хәзерге вакытта Татарстан китап нәшрияты игътибар тигезәме? Әгәр дә 2000 иттереп чыгара икән, ул күп булып санала. Карагыз инде Тукай энциклопедиясе безнең 1500 генә чыкты. Кемгә генә барып җитә ул? Һәм күрәсезме, бүгенге көндә безнең китап басу бик китапны тарату бигрәк тә тарату бик югары дәрәҗәдә түгел. Татарның укымышлы халы икәнлеген 19 гасырда рус галимнәре дә билгеләп үткән. Мәсәлән, сез инде яхшы беләсез, Карл Фукс, немец галиме, Казанский татар дигән китабында булай дип яза. Они, муллы, стараются восточное просвещение распространять не только по городам, но и в самых бедных деревушках, и в этом очень успевают. Почти каждый мулла имеет у себя домашнюю школу, за малую цену учит мальчиков и девочек арабскому языку, читает и толкует им Ал-Коран и нравоучение своего строгого закона. Хотя татарларның укымышлы булуына Владимир Ильич Ленин да игътибар иткән. Карагыз нәрсә ди ул? Ленин үзенең империализм как высший стадий капитализма дигән хезмәтен язганда 1912 елда Казанда басылып чыккан наиболее важные статистические сведения об инородцах Восточной России дигән җыентыкка мөрәҗәгать иткән һәм аңардан үзенә түбәндәге үзекне язып алган. Нәрсә дип язып алган? У казанских татар одна школа на 100 душ обоего пола. У православных одна школа на 1500 на 3000 человек. 100 кешегә бер мәктәп бездә. Ә православныйда 3000гә бер мәктәп. 3000 кешегә мәктәп. Нинди аерма? Бу шунакта тарихта язылган. Хәзер инде 20 гасыр башына килсәк, безнең Сәгыйть Рәмиевыз татар халкына гыйлем мәгърифәтнең кирәклегенә басым ясап, уку дигән шигырь яза. Ул булай ди: безне адам иткән уку, адамны алга иткән уку, илтеп күккә җиткән уку, уку. Юлымызны хак иткән уку, йөзебезне ак иткән уку, йөзебезне бак иткән уку. Русча да уку, татарча да уку, кимчә генә дә уку. Ирләргә дә фарыз уку, кызларга да фарыз уку, фарыз эшнең барсы уку. Һәм шаян безнең Тукайыбыз бит әле генә булмаган, философ гына һәм шагыйрь генә булмаган, ул шаян да булган. Менә сига шушы Сәгыйть Рәмиевның уку дигән шигырендә ул юкы дигән шигырь язган. Пародия язган. Һәм булай дип яза 1908 елда Тукай: безне адам иткән юкы, адамны алга иткән илткән юкы, илтеп күккә җиткән юкы. Юлыбызны хак иткән юкы, йөзебезне ак иткән юкы, үзебезне бак иткән юкы. Һәм шулай дәвам итә ахырга хәтле шигырь. Шушы алым белән Тукай татар халкын йокыдан уятырга, билемле, мәгърифәтле булырга, үз бәхете өчен көрәшергә чакырган. 2 ел дигән шигырендә дә Тукай шаяру катыш сатира белән үзенең замандашына шундый киңәш бирә: синең кулда теләрсәң мәгърифәтле бул, бәхетсез бул, яки бик бәхетле бул, ишәк бул, мәгърифәтсез бул. Инде Совет чорына килсәк, 2 тапкыр алфавит алыштыруга да карамастан 1927-1939 еллар халкыбыз иң күп китап укучы милләтләр исәбендә булды. Безнең милләттән дистәләрчә академиклар, йөзләрчә фәннәр докторлар чыкты. Менә бүгенге чыгыш ясаучы физик-математика фәннәре докторы мисал. Татар балалары үз ана телендә урта мәктәп күләмендә түләүсез белем алды. Мәктәпләр гөрләп эшләде. Бу чорда Ленинның укырга дигән лозунгы мәктәпләрдә генә түгел, бөтен халык арасында бик популяр булды. Әгәр урта гасырлар һәм 19-нчы йөз татар шагыйрьләре үзләренең укырга, белем алырга үгетләп язган әсәрләрен өлкән яшьтәге укучыларга адреслап язган булсалар, Совет чорында инде мондый үгет-нәсихәт әсәрләре әсәрләр нигездә балаларга адреслана башладылар. Шулай итеп, безнең татар халкы борын-борыннан гыйлемле булырга омтылып, тормышның мәгънәсен белемле булуда күреп яшәде. 2015 елда Казанлылар журналында 8-нче санда күренекле драматургыбыз Туфан Миңнуллин төзегән татарның әхлакый кодексы басылып чыкты.
Барлыгы 12 пункттан торган бу кодекста да билим алу иң кирәкле сыйфатларның берсе дип карала. Кодексның 6-нчы маддәсендә булай диелә: татар кешесе укы, гыйлемле, билимле бул, дәүләт төзү, аны белән идара итү өчен рухи һәм матди байлык туплау өчен ан билим кирәк. Кушканны гына эшләүче түгел, үзеңдә иҗади дәрәҗәдә эшләрлек зур билемгә ия бул дип язылган. Инде безнең Аяз Гыйләҗев büyük yazışımız, Ayaz Гыйләҗев әле аңарга үзебезнең тиешле бәясен биреп тора алганбыз дип. Ул Чыңгыз Айтматов дәрәҗәсендәге зур язучыбыз. Ул шулай ук яшьләргә язып калдырды. 12 пункттан торган аның васыяты бар. Шуның 10-нчы маддәсендә ул булай ди: "Эштәге, тормыш-көнкүрештәге тырышлык өстенә күп белергә тырыш, күп укы, югары белемгә омтыл, идара эшләрендә катнаш, бизнеста өлгер бул. Әмма һич тә намусыңа тап төшермә, исемең белән рәттән чиста, тәртипле, шанышлы, билемле, яхшы күңелле, акыллы, тугрылыклы, талантлы, иманлы, милләтпәрвәр инсан дигән иң зур орденнардан да, алтын медальләрдән дә кыйммәтлерәк булган изге сүзләрне куярлык булсын. Алтын китәр, акыл китми." Шушы урында безнең бүгенге хәлебезне аңлаткан шушы темага кагылышлы тагын бер мәгълүматны китереп үтәм. Әле күптән түгел Шәһри Шаллык газетасы 19-нчы ел 1-7 февраль санында Татарстан Россиядә вакытлы матбугатны иң күп укый торган төбәк дип язды. Бүгенге көнгә килсәк, битерәм. Билем алу, гыйлемле булу темасы бүгендә актуаль. Әмма бүген фән һәм техника муарчы күрелмәгән дәрәҗәдә үскән, күп төрлегә тармакланган һәм кирәнәйгән, кешеләрнең яшәү шартлары күпкә үзгәргән булса да, безнең карашка бүгендәге китап билем шишмәсе дигән әйтем үз әһәмиятен югалтмады. Бүген тормышыбызны интернет, смартфоннар шылгап алган булса да, китап барыбер үзенең билем чыганагы булу вазифасын саклап кала. Без бүген яшьләргә шуны аңлатырга тиешбез. Китап укуны бернинди интернетта, бернинди смартфонда алыштыра алмый. Бүген безнең алда мәктәп укучыларын, яшьләрне, студентларны китап белән икәүдән икәү генә калып, игътибарны читкә җибәрмичә, китапның тәмен белеп укырга өйрәтү бурычы тора. Рәхмәт. Сораулар бармы, Әнвәр Муллаевичка? Бар, Әнвәр Муллаевич. Siz bir kutlarını muhtarsınız. Şavaştıra olasınız. Bana bilim almışım, kızıksın ki. Şurada. Ne kadar bir sınıflarda kızıksın. Ezeye var başı kızım. Kızıksın yüzüge. Ezeye var, lakin sınıflar arasında şu kadar verilgen birinci sınıflar var. Onlar kendilerine de kızıksınlar. Elbette bizim okutan vakitte sınıflarda mümkün kadar kingirek bilim almak gerek. Hem bugün vakıflı matbuatını okup varmak gerek. Hem edebi eserlerine tamam binalara gelgene eğitip kilen. Bine kitapını alıp birinde televizyona karamışı, bir nerseye karamışı, kitapla ikevine sırlaşıp okurga, onun temin bilirge gerek. Eğer de şu temini bile iken istiyorum. O vakitte o kitapka da mehabbet varta. Hem o vakitte indi saraflık taşır. Şuna göre bu günde bu smartfonlar bilen hem başkalar bilen dik kızıksını dik gen onlarga gına birilerge tügel. Yani kitapını bir nersede alıştıramıyor. Birinde internette bir nersede alıştıramıyor. Kitap o kişi bilen kitap bilen sirleşe turgan eyber ol. Şuna göre mene şu sirleşmeyi anlatırga tırışam. Hem sınıflar arasında var. Hemen kalan eğitim tespide bizim bezirmede. Bir şey aspiran. Burası Yahud, yigiti. Burası bizim Tatar yigiti. Burası Gare. Yahud yigiti akşam altından, komisyonuna bilim altından kuva. Fırışa, işli, neticede verilişe, etken sözü tanımlığı, tevşen. Biz Yahudlarına kaç vakıta tiskare ilerledim. Gare başta bütün kadar sevgi edip geliyor, aspirantılar hakkında da görmüyor. Bizimki doğrusu olsama. İşte böyle okşarsın ama bilim kattı. Bizim evimize kilgen çıkırdı. Allah bu mevcut oldu. Cevap vereyim mi? Cevap vereyim mi? Yok. Bilesiz mi nerse? Onda olsa
Бүгінгі күнде біздің балаларымыз ғана түгел, үлкен яштегі қайбір иптешлер де, қайбір кішілер де, әймен, өзінің татар болуы білән, татар милләтінің вәкилі болуы білән ғұрырланмай. Оның үшін нәрсе эшләргә кирәк. Оның үшін менә кешедә үч төрле инстинкт була. Беренчесе, мин кешелек җәмгыятенең бер вәкиле. Мин таш түгел, мин үлән түгел, мин агач түгел. Бу кешегә салынган инстинкт. Өченчесе, мин үз әти-әниемнең баласы. Мин мәсәлән күршедәге гаилә баласы түгел, мин үз әтиемнең баласы. Менә өченче инстинкт сәйме. Шушы беренче инстинкт белән өченче инстинкт арасында барлыкка килә. Ул мин татар милләте кешесе. Мин яки рус милләтенеке, яки чуаш милләтенеке, яки мин татар милләте кешесе. Менә шушы галимнәр язалар. Между первым подсознанием и между третьим подсознанием появляется второе подсознание, подсознание национальное ведь язалар. Һәм бер фәнни хезмәт, бер фәнни конференцияда булай эшләделәр. Мин кеше үземнең кешелек дөньясының вәкиле дигәнгә 100 бал куйдылар. Мин милләт, татар милләте кешесе дигәнгә 50 бал куйдылар. Мин үз әтиемнең баласы дигәнгә 25 бал куйдылар. Хәзер игътибар итик. Әгәр дә кеше катнашник атса икән, аның баласына беренче 100 кала, мин кеше, мин таш түгел дигән әйме, 100 ашка кала. Икенчегә мин үз әтиемнең баласы дигәндә, әгәр дә бер милләттән генә булса, 50 ашка булыр иде. Ике милләт булгачтан ике милләт бергә кушылар әйме, димәк аларга тагын 100 ашка сәлә. 100 ашка була әйме. Әтегә мин үз әтиемнең баласы дигәнгә 25 шуки кала. Димәк, катнашник яктан туган балада 225 ашка була. Әгәр дә бер генә милләт әтисе булса әйме, ул вакытта 175 генә булыр иде. Менә күрәсеңме, димәк, ике милләттән катнашник яктан туган бала 225 ашка ала. Һәм шушы 225 ашканы гомер буе күтәреп йөрү аңарга авырга туры килә. Менә шушы вакытта ике катнашник якта, әйме, барлыкка килә юкка чыга. Менә бу мин татар милләте дигән, татар милләте вәкиле дигән инстинкт юкка чыга. Чөнки 225 ашка белән. Шулай иттереп әйме, без катнашник яктан туган кешегә барлыкка килә инстинкт юк. Ул космополит, әйме, мин ул әтисе ягына борылырга авышырга да белми, әнисе ягына да авышырга белми. Ул ике якта кала. Һәм гомер буена шуны үзенең нигендә, кәнендә һәм җанында шуны сизеп яши. Менә шушыны безгә аңлатырга кирәк әйме. Һәм менә белем алу мәсьәләсендә дә, һәм менә шушыны да әгәр дә шулай ашкалап аңлатабыз икән, бүгенге көндә мәсәлән кайбер ата-аналар әйтәләр, ник минем балама әйме татар теле? Нигә мине укытам, ул бит хәзер кирәк дигән ата-аналарга менә шуны аңлатырга иде. 225 ашка белән әгәр дә гомер буе яши икән, ул космополит була. Һәм гомере буена ул үзен теге ышанычлы кеше итеп тоймый.